الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, bugün biz сөйләшербез тәһарәт алуның һәм тәһарәтле килеш йөрүнең фазиләтләре турында һәм шуңа карата берничә хадис укып китербез. Иң беренче хадис Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм عن أبي أيوب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من توضأ كما أمر وصلى كما أمر غفر له ما تقدم من عمل. Bu Ayub isimli sahabadan rivayet kılına. Min de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin bulay dip aytkanын ишеткәнем бар иде. Кем де тиешенчә мин әмер иткәнчә де тәһарәт алса да һәм шулай ук мин өйрәткәнчә инде намаз укыса да, ул моңарчы эшләгән бузык, начар гамәлләрен дә Аллаһ субхана тәгалә гафу итер ди. Ягъни без тәһарәт алып, менә тәһарәт алабыз икән, чистарынабыз икән, менә галимнәр әйтә, бу хадистән инде моңарчы булган теге гамәлләр, бузык гамәлләр инде, кичкенә гөнаһлы гамәлләрне Аллаһ субхана тәгалә инде гафу итә. Һәм шулай икенче хадистә әйтә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм: "Ман тавадда фахсана ал-вуду, харajta хатая мин джасадихи, хатта тахруджу мин тахти азфарихи." Бу безнең муслим җыентыгында килә, сахих хадисләрдән, тегесе Нәсаи җыентыгында килә, шулай сахих хадисләрдән. Кем инде тәһарәт алды ди, җиренә җиткереп инде, аның ди бөтен тәнендә булган бөтен гөнаһлары чистарыначак ди, арыначак ди бөтен гөнаһлардан. Хәтта ди тырнак астында булган ди шундай гөнаһлары да кичереләчәк ди, ягъни бик шундай кичкенә булган бузык гамәлләрдә бөтенесе дә гафу ителәчәк ди. Менә бу ике хадис күрсәтә тәһарәт алуның фазиләте турында. Менә монда ике хадистә дә әйтә, берсендә үзе генә килде тәһарәт алу, гөнаһлардан арындыра дип, чистарта дип, икенчесендә намаз белән килде инде. Галимнәр әйтте, менә бу тәһарәт алуның фазиләте. Менә безнең булган кичә гөнаһларыбызны гафу итә. Biz әйттек инде, олы зур гөнаһларга тәүбә кылырга кирәк инде, тәүбәнең шартларын инде сөйләп киткән. Менә монда инде әйтелә кичә гөнаһлар турында. Без тәһарәт алабыз икән, безнең кичә гөнаһларыбызны инде Аллаһ субхана ва тәгалә гафу итә, чистарта безне, шу кичә гөнаһларны, шушы тәһарәт алу сәбәпле инде. Һәм шулай ук безнең иманыбызның бер галәмәте дә булып тора. Ибн Маҗа җыентыгында килә, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı, sahih hadislerden وَلَا يُحَافِظُ عَلَى الْوُضُوءِ إِلَّا الْمُؤْمِنِ di. Тәһарәтне саклар ди, бары мөмин кеше генә ди. Карагыз, монда мусульман кешесе дими, мусульман кешесе генә тәһарәтне саклар дими, ә мөмин кешесе генә. Мөмин булган кеше генә ул тәһарәтне һәр вакытта да саклар ди. Ягъни һәр вакытта да тәһарәтле килеш булыр ди. Ни өчен соң мөмин ди? Чөнки без беләбез, безнең динебез 3 баскычтан тора, шулай бит. Мусульман бар, мөмин бар, и мухсин бар инде, ихсан дәрәҗәсенә җиткән кеше инде. Мусульман дип бөтен кеше үзен мусульман дип әйтә. Шулай бит. Мунафигы да анда теге эшендә ышанып бетмәсә дә, ул мин мусульман ди инде. Ә мөмин икенче дәрәҗәдә ул Аллаһ Тәгаләнең барлык нашышы иманыбызның 6 баганасына һичшиксез бер шикләнмичә ышана. Менә бу инде мөмин була. Бу иманы куәтле, бик тақвалы кеше була инде. Һәм чынлап та шын Аллаһка бик каты инану белән инанган кеше генә һәр вакыт тәһарәтле килеш йөри. Чөнки безнең иманыбыз заиф икән, безгә авыр бит гел тәһарәтле йөрергә. Без аны алырга йөренәбез, кыенсынабыз имән. Безгә шитенлек тудыра ул гел тәһарәт алу инде. Шуңа күрә менә монда мөминнәр генә ди тәһарәтләрен саклар ди. Ягъни һәр вакытта тәһарәтле килеш йөрер. Тәһарәте бузылды икән, ул тәһарәт ала. Тәһарәте бузылды, тагын тәһарәт ала. Менә шундый дәрәҗәдә мөминнәр генә йөрер ди. Мусульманнар дими, ә мөминнәр генә ди. Менә бу фазиләтен күрсәтә. Тәһарәтле килеш инде мөминнәр генә йөри ала ди. Чөнки бик каты тырышлык бездән сорала. Һәм шулай ук сәбәп була безнең тәһарәтле килеш йөрү җәннәткә дә күрергә. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, бу хадис безнең Бурайда әл-Әсләми радиллаһу анһу исемле сахабадан риваят кылына. Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәлләм төш күрә дә һәм сахабаларга сөйли. Җәннәттә булганда да мин ди аяк тавышлары ишеттем инде ди. Һәм сорадым ди,
Мән хәҙә, кем бу ди? Шушы җәннәттә инде ишетелгән аяк тавышлары. Әйттеләр ди, нәрсә ди? Биләл. Фәхбараху ва қала бима сабақани иләл җәннә. Нәрсә, ничек син нинди сәбәпләр эшләп шулай җәннәткә кирип киттең ди? Мине дә уздырып ди. Ягъни минем алдымда барайы ди. Шундый кеше миңа күрмәдем ди. Әмма ләкин инде шушы аяк эзләренең тавышын ишеттем ди. Ничек син мине дә уздың дигән дип гаҗәпләнеп инде Пәйгамбәр саллаллаһу Билал радиллаһу анһудан сорый. Я Расулуллаһ ди, эй Аллаһның илчесе ди, мәхдәсту илля таватту ди. Таваддату. Ягъни тәһарәтемне бузам икән, һәр вакыт тәһарәт бузуга мин тәһарәтне алайым ди, тәһарәтне яңартайым ди. Шуннан соң ди, тәһарәт алуга ди, нәрсә ди? Мин 2 рәкъгать намаз укыйм ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, менә шушы инде синең сәбәпче булды ди җәннәткә керүгә, минем алданда ди инде. Бу хадис безнең Ибн Хиббан җыентыгында килә, сахих хадисләрдә инде. Һәм инде менә бу күрсәтә шулай ук җәннәткә хәтта Пәйгамбәр саллаллаһу алйһи барган. Билал радиллаһу анһу ул тәһарәт бузыла икән, барып тәһарәт ала торган булган. Менә ул теге беренче әле сөйләдек бит, мөэминнәр генә тәһарәтен саклый алыр дигән. Билал радиллаһу анһу да шушы мөэминнәрдән булган, ул тәһарәте бузылуга ул тәһарәтен яңарта торган булган. Һәр вакытта тәһарәтле килеш йөри торган булган. Һәм тәһарәтен яңартып кына калмаган әле 2 рәкъгать намаз укый торган булган. Безнең бит тәһарәт намазы бар. Тәһарәт алдык икән, без ниятләп инде тәһарәт намазы дип укый торган 2 рәкъгать намазыбыз бар. Әгәр дә без тәһарәт алдык, 2 рәкъгать инде укып куябыз икән, менә шушы хәдискә без дә керәбез. Әмма ләкин бу бик авыр. Чөнки бик авыр әле тәһарәт бузуга тәһарәт алу үзе бер авырлык, мәшәкать тудыра. Шулай бит ирендерә, күпме көч сарыф итә безгә, сабырлык сарыф итә. Әле аннан соң 2 рәкъгать намаз укып тагын да авыррак. Әмма ләкин бер караганда бик җиңел, әмма ләкин безнең нәфсебезгә бу бик авыр. Бигрәк тә тәһарәтле килеш йөрү, моңа өстәбәле тагын намаз укысак, шуңа күрә шушындай авыр гамәл булганга инде шушы җәннәт белән вәгъдә ителә. Билал радиллаһу анһу шул сәбәпле инде бер сәбәп булган инде Аллаһның рәхмәтенә ирешергә, шушы тәһарәтле килеш инде җәннәткә керергә. Әгәр дә инде без дә шуңа хирыслык кылабыз икән, без дә шушы җәннәт әһләреннән булырга мөмкин без. Ләкин әйтеп торам, нәфсебезгә бик авыр инде бу. Әмма ләкин инде бер күнектерсәң ил тәһарәтле йөрергә, аннан соң инде намазын укып куярга нәфс бер күнегә икән, инде ул безнең гадәткә әйләнәчәк инде. Шулай ук менә тәһарәтле килгән кешегә шулай ук бузыклык, сихер, бузымлар керә алмый. Менә бу тагын бер фазиләте булып тора. Чөнки сихер, менә бу бузым, да күз тиюләр бары тик тәһарәтсез булган вакытта гына керә ала. Менә бу тагын бер фазиләт булып тора. Тәһарәтле килеш йөрүнең ул менә безне саклый. Иммунитет шикелле була инде безгә. Иммунитет шикелле була шушы сихер керүдән инде. Һәм шулай ук тагын сөннәт булып тора һәрбер намазга яңа тәһарәт алу. Әмма ләкин бу мәҗбүри эш түгел. Тәһарәт алдык икән, мәсәлән, илә намазына без иртәнге намазга мәсәлән тәһарәт алдык икән, аннан соң тәһарәтне бузмадык икән, без аңа иләне дә укый алабыз, икендене дә укый алабыз, ахшамны да укый алабыз, ястүне дә укый алабыз, тәһарәтне бузмасак. Да бер ни проблема юк. Әмма ләкин хәерлерәк инде, саваплырак, әҗерлерәк була һәрбер намаз өчен тәһарәт алсак. Ни өчен? Моңа дәлилләр булып тора. Беренчесе, ан Анис радиллаһу анһу كان النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ عند كل صلاة. Bu Buxarida kile sahih hadislerden Enes radıyallahu anh isimli sahabeden rivayet kılana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir namaz için təhərət alaydı dedi. Bu birinci dəlilimiz bulub tura. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her namaz için təhərət alatırğan bulğan. İkincisi Nəsai jiyintığında kile Hasan dərəcəsindəki hadis Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem etken Abu Hurayra isimli sahabeden rivayet kılana indi. لولا أن أشق على أمتي لمرتهم عند كل صلاة بوضوء. Əgər də min ümmətimə ağırlıq tudurudan qorxmasam hər bir namazğa təhərət alını əmr etir idim. Bu kürsətə indi şulay hər bir namazğa təhərət alının indi faziləti turunda. Əgər də ağırlıq tudurudan qorxmasam ümmətimə min əmr etirəm hər bir namazğa təhərət alırğa indi.
Ләкин бу хәерлерәк булып тора. Әйтәм инде бу мустахаб. Мустахаб ул русча әйтсәк инде желательный инде, яхшырак булып тора инде. Ләкин фарыз түгел. Уйларга кирәкми, һәрбер намаз өчен аерым тәһарәт кирәк икән. Юк. Без ирекле бер тәһарәт алдык, бузмасак инде берничә намаз укый алабыз. Әмма ләкин һәрбер намаз өчен тәһарәт алсак, ул безнең әҗерлерәк, саваплырак, файдалырак, хәерлерәк булачак инде. Бу чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу инде һәр намаз сайын ала торган булган инде. Һәм тагын бер тәһарәтнең инде фазилаты бар. Умар радиллаһу анһу әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу әйтте ди: "Ма минкум мин ахадин ятавадда фаябlu'у ау фayusbi'u al-wudu thumma yaqul ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu al-abwabu al-jannah thamaniya yadkhulu min ayyihim sha." Бу безнең муслим җыентыгында килә. Пәйгамбәр саллаллаһу әйткән, берәребез ди камил рәвештә ди җиренә җиткереп тәһарәт ала ди. Шуннан соң инде шушы сүзләрне әйтә икән: "Ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва анна Мухаммадан абду ва расулух." Моны инде бөтенебез дә белә шулай бит, шәһадәт китерәм: Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы һичбер илаһи зат юк, һәм Мухаммад аның илчесе һәм кулы дип әйтсә ди, ягъни ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан абду ва расулух. Аңа Җәннәтнең 8 ишеге дә ачылыр ди, һәм кайсысыннан тели, шунсыннан керер ди. Шуңа күрә тәһарәт алып бетергәч, шушы зикерне безгә әйтергә кирәк. Әгәр дә без инде шушы фазиләткә ия буласыбыз килсәк. Һәм шулай Тирмизи җыентыгында килә, тәһарәт алып бетергәч: "Аллаһумма иҗ'альни минат-тәввабин ва иҗ'альни минал-мутатаххирин." Бу шулай сахих хәдисләрдән: "Эй Раббым ди, мине тәүбә кылучылардан һәм чиста пак булучылардан кылсаң иде" ди. Шушы сүзне шулай ук яхшы фазиләтле булып тора тәһарәт алгач әйтергә: "Аллаһумма җ'альни минат-тәввабин ва җ'альни минал-мутатаххирин." Ягъни тәүбә кылучы, ягъни истигъфар, Аллаһ Тәгалә гафу сораучылардан булдырсаң иде мине дип, һәм мине минал-мутатаххирин, ягъни чиста пак. Ягъни монда чиста пак дигәндә инде гынахлардан, нәҗисләрдән, җыен бузыклыклардан чиста булсаң иде аңлашыла инде хәдистән. Һәм шулай инде гомумән теге тәнебездә, җаныбызда, бөтен әгъзаларыбызда чиста булсын дип инде дуа кылына монда. Шушы ике мәгънәгә дә ия. Тәнебездә, әхлагыбызда, калбыбызда инде бөтен нәрсә шул керә. Шуңа күрә менә тәһарәт алып бетергәч инде хәерлерәк шушы ике дуганы кылырга инде. Берсе ашһаду ан ла илаха илляллаһ ва анна Мухаммадан расулуллаһ, һәм инде Аллаһумма җ'альни минат-тәввабин ва җ'альни минал-мутатаххирин инде. Шушы фазиләткә эләгәчәк без инде без. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу инде шулай суннат булып тора 3 тапкыр тәһарәт алганда әгъзаларны юырга. Мәсәлән, кулны 3 тапкыр юырга, битне 3 тапкыр юырга, терсәкләребезгә 3 тапкыр һәм аякларыбызны 3 тапкыр инде. Калганнары теге мәсх 1 тапкыр инде. Бу суннат булып тора, хәерлерәк, камиллерәк 3 тапкыр. Әмма ләкин 3тән арттыру ярамый. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу өйрәтмәде, һәм инде ул кабул булмаячак. Әмма ләкин 1 тапкыр, 2 тапкыр, 3 тапкыр рөхсәт ителә. Мәсәлән, 1 тапкыр гына юып чыгабыз икән, кулны 1 тапкыр, битне 1 тапкыр, аякны 1 тапкыр, терсәккә 1 тапкыр, тәһарәтебез дөрес. 2 тапкыр гына да эшләсәк тәһарәтебез дөрес. 2 тапкыр кулны юдык, 2 тапкыр битне юдык, 2 тапкыр терсәккә кулларыбызны юдык, 2 тапкыр тубыкка кулларыбызны юдык икән, шулай ук дөрес, тәһарәтебез дөрес. Хәерлерәк, камиллерәк инде 3 тапкыр инде. Монсы инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям теге һәр вакытта да камил рәвештә инде һәрбер әгъзаны инде 3 тапкыр юа торган булган инде. Әмма ләкин теге 1-2 без моны инде эшли алабыз. Мәсәлән, су бер кая кырда мәсәлән булды икән, суыбыз бик аз икән, бу вакытта инде ала алабыз 1 тапкыр гына, теге су җитсен өчен инде. Яки анда су килмәде краннан аз гына җыеп калдык, суыбыз бик аз икән, шул вакытта инде куллана алабыз, 1 тапкыр гына юа алабыз. Әгәр дә суыбыз бар икән, инде краннан су килеп тора икән, бу вакытта хәерлерәк инде тәһарәтне 3 алырга инде. Менә бер генә тәһарәт гыйбадәте, әмма ләкин күп фазиләткә ия. Беренчедән инде сәбәп була безнең җәннәткә керүебезгә. Шушы зикрләр әйтә, 7 ишеге ачылыр. Җәннәтнең кайсысыннан телисең, шушыннан керәбез. Шушы зикрләрне әйтеп инде. Шулай Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз безне. Тәүбә кылучылардан, чистарынучылардан кылсаң иде дип.
Шулай әле тәһарәт намазы укып куйсак, Билал радиллаһу анһу шикелле, шулай бер сәбәп була инде шушы җәннәткә керүебезгә. Һәм моңарчы эшләгән инде кечкенә гөнаһларыбызны Алла субхана тәгалә инде гафу итә шушы гыйбадәт кылу белән. Тәһарәт ул шулай гыйбадәтнең берсе инде. Һәм инде тагын бер фазиләтен күрсәтә тәһарәтнең инде ул безнең намазыбыз кабул булмый тәһарәтсез. Бу шулай үзенә күрә фазиләтен күрсәтә. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, тәһарәтсез кешенең намазы кабул булмый ди. Бу шуны олуг гыйбадәт име, әмма ләкин инде шарт булып тора шушы тәһарәтле килеш кенә безнең намазыбызның кабул булуына. Бу шулай күрсәтә нинди камил, шундый зур гыйбадәт икән тәһарәт. Менә шуңа күрә Алла субхана тәгалә безне мөэминнәрдән кылсын, һәр вакытта да инде тәһарәтләр безне саклап йөрүчеләрдән, инде тагын да инде куәтләсен иманыбызны тәһарәт алгач инде 2 рәкать намаз укып куючылардан безне инде һәм Алла субхана тәгалә инде җәннәтләренә дә кертергә насыйп әйләсен безне. Субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.